Исәнмесез, кызлар һәм малайлар? Сез минем сагынып көтеп алган дусларым. Осталыкка һәр вакыт өйрәнергә була. Шуңа күрә дә без монда. Дусларым, Габдулла Тукайның шигырендә урман хуҗасының исемен хәтерлисезме? Дюпәрие? Урман каршыгы? Шүрәле? Әйе, әлбәттә инде Шүрәле. Димәк, бүген без сезнең белән Шүрәле ясыячакбыз. Кызлар һәм малайлар, бүген аеруча да игътибарлы булырга кирәк. Миннән калышмыйча ясап баруыгызны сорыйм. Шул вакытта гына рәсем бик матур чыгачак. Кагазның урта бер җиренә кош томчыгына охшатып бер фигур ясыйбыз. Бу Шүрәленең борыны була. Мин шаян рәссам буларак шаян сурәтләр ясарга яратам. Алар арасында иң шаяны Шүрәле. Ул һәр вакыт елмая. Елмайганда авызы менә шулай итеп зур аша. Кыскасы ачык авыз. Башын дулкынлы сызыклар белән сызабыз. Ә хәзер колагын ясыйбыз. Колактан дулкынлы сызык сызып, ияк астын билгелибез. Ә хәзер иң мөһим җирен мөгезен ясыйбыз. Әйдәгез әле. Шүрәленең менә шушындай күзләрен ясыйбыз. Һәм тешләр куябыз. Маркер белән күз эчендәге алмаларын буяп куярбыз. Ияк астындагы дулкынлы сызыкка охшатып тагы бер сызык сызабыз. Менә шулай итеп гәүдәлешен ясап та битердек дияргә була. Нәрсә җитми дисезме? Әйе, аякларын ясыйбыз. 5 бармагын. Һәм кулларын. Шүрәленең кулы озын була. Аның бармаклары да озын һәм кәкре. Ул бит кити уйнарга ярата. Булды, дуслар. Менә шулай. Хәзер без сезнең белән бу й башлыйбыз. Яшел төскә. Шүрәле урманда яшел агачлар янында яши. Шуңа да аңа яшел төс килешер дип уйлыйм. Буяуны тигез төшерергә тырышыгыз, яме? Күз өлешен калдырабыз. Менә шулай. Шүрәлене урман иясе дип йөрткәннәр. Ул урманда тәртип саклаган. Кешеләр Шүрәледән курыкканнар, чөнки ул бер кытыклый башласа, туктамый ди. Кешеләрне көлдереп үтерергә мөмкин. Инде хәзер Шүрәленең тәнен куе яшел төстәге карандаш белән буйык. Була бит бу, балалар. Күрегез әле моны. Әйдәгез әле, колагын сыйык яшел төс белән буяп куябыз. Ә мөгезен көрән төскә. Нәкъ әкияттәгечә була ул безнең Шүрәлебез. Ал төстәге карандаш алабыз да Шүрәленең авызын буйбыз. Шүрәлене кешеләрне алдарга яраткан дип сөйләсәләр дә, Габдулла Тукай былтыры Шүрәленең үзен дә кызык иткән, алдавычка эләктергән.
Куй яшел төс белән буялмый калган гәүдәнең менә бу җирен буяуны дәвам итәбез. Шулай ул начарлык эшлим дисәң башкага әйләнеп кайтыр ди үзеңә. Дусларым, бер вакытта да начарлык эшләмәгез, әтиәниләрегезне алдамагыз. Без сыек яшел карандаш алып, кулларын һәм аякларын буйбыз. Әгәр шүрәлене урманда очратсаң, һәм аның белән кити уйныйсың килмәсә, кайшы ягын карарга кирәк. Качып котылу өчен елгага чабарга кирәк ди. Ниндидер сулыкка таба инде. Чөнки шүрәле судан бик курка икән. Кара маркер сызыгыннан читкә чыкмыйча матур итеп буярга тырышыгыз, яме балалар? Менә шулай. Дуслар, хәзер мин сезгә бер зур сер әйтәм. Якынрак килегез әле. Шүрәледән куркырга кирәкми. Ул бит әкиятләрдә генә яши. Габдулла Тукай әкиятендәге кебек урманда гына. Кара маркер белән менә шушындый сызыклар сызып чыгыйк. Өзек сызыклар, ул безнең шүрәлене әкияти итәр. Әкият герое Шаян, шүрәле рәсеме безнең әзер. Ул безне кити уйнарга чакыра ахрысы. Шүрәле дус, икенче вакытта уйнарбыз инде, яме? Әлегә синең белән саубуллашырга вакыт җитте. Һәм сезнең белән дә мин, балалар, киләсе очрашуларга хәтле Шаян шүрәле белән саубуллашам. Сау булыгыз!